Һаумыһығыҙ, хөрмәтле балалар, һаумыһығыҙ, хөрмәтле укучылар. Мин исемем Рифат Ямлихин булам. Мин инде менә Аманат журналының хезмәткәре булам. Менә без үзебез менә уйланып та бит инде менә һәрбер үзебезнең Башкортстаныбызның авылында нугай Курай уйнарга менә теләүчеләр бардыр, күптер дип уйлам. Чөнки менә һәрбер авылда Курай менә өйрәтүчеләр үзебезнең юктыр һәрбер авылда. Шуңа һезгә шул Аманат журналының интернет селтәрләреннән һезгә менә Курай дәресләре өйрәтергә булдык. Бу да бул һәйне менә беренче дәрес. Нимә ул Курай? Курай ул безнең башкорт халкыбызның символы, ул безнең горурлык. Курай ул безнең йөзек кашыбыз. Курай ул безнең гербта да бар, флагта да бар, һәм дә инде гимнда да бар. Ул ярда һүзләре дә бар, һәм дә инде гимнда әлбәттә Курай яңгырый. Башка сит илләргә безне менә Курай менән яхшы беләләр. Курайның ничек менә уйналышын бөтәһе лә ярата, менә сит илләрдә яраталар. Аны һәргә үзегезнең укытучыларыбыз һөйләгәндер мөгаен. Ул Курай безнең башкорт халкының йөзек кашы бүтән ердә. Курай инде менә безнең Урал тауларында үсә, Ул иң борынгы менә уен коралы, музыка уен коралы дип санала. Элек безнең башкорт халкыбыз кайгыларында, шатлыктарында, кубанычларында ана шул безнең Курай аша безнең халкыбызның йырлары аша сагылдырган. Бу Курайда мәсәлән төрле көйләр уйнап була. Башкорт халык көйләрендә, башка халыкларның да көйләрендә уйнап була. Ул Курай серлеле, сихриле, моңлы. Ул тавышы үзенчәлекле. Ул менә үткәннәрне исләтә. Ул менә үткәннәр һәм дә менә үзебезнең киләчәк дип уйлыйм. Ул Курайны иң борынгы битендек үлән Курай булган битендек менә ошондай үлән Курай булган. Ул безнең Урал тауларында гына үсә. Хәзер инде менә Аллага шөкер безнең Башкортстаныбызда хәзер менә мастердар бик күбәйде. Хәзер улар ошайтып нагырак итеп шпондан эшләйләр. Менә хатып алырга була. Курай менә элек үлән Курай булган. Уны ничек үлсәп алгандар һәм дә кырыккандар. Иң беренче улар ошлай дип әйткәндәр, Курай дип өндәшкәндәр. Әү дигән. Кайда үстең урманда? Кем кырыкты? Курайсы кырыкты. Ни эшләргә? Уйнарга дигәндәр дә ошнан кыркып алгандар инде, кыркып алып. Бу инде менә Ля Курай дип санала. Һәм мөгаен музыка дәресләрендә теге гамманы мөгаен һәргә өйрәткәндәрдер. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до дигән шул менә Ля Курай инде шулай дип кыркып алгандар. Һәм Курайда 5 уен була, менә 5 уен. 5 уенды менә монда 4 бармакта халып менә бер уен эшләгәндәр, беренче уенды. Шуннан менә 3 бармакта халып менә икенче уенды эшләгәндәр. Һәм дә монда 2 бармакта халып менә 3нче уен. Һәм дә менә монда 2 бармакта халып 4нче уен. Һәм дә шу әйләндереп менә монда 2 бармакта халып 4нче уен. Һәм дә инде ошай дип һәрбер менә уеннарны ошай куллар менән каплап, менә кемгә ничек уңайлы, менә шулай тотырга мөмкин. Әгәр дә өйгездә Курайдар булса, ошай дип һәрбер бармагын мөмкин ошай дип тотырга, мөмкин булай дип тотырга, мөмкин һәргә ничек уңайлы булай дип тотырга була. Я булмаһа булай дип тә һәргә ничек уңайлы. Менә без бүген иң беренче дәресте әлбәттә һәзгырудан башлайык. Курайда ничек һәзгырырга, ничек менә һәзгыралар инде. Шуңа күрә без менә үзебезнең шпон Курайнан алып һәзгырырга өйрәнәбез. Иң берсе һәзгырырга өйрәнеп, шуннан һуң артабан менә икенче дәресләрдә без андагына бер тапкыр дәрес үткәрсәк, без унда инде кайда бармактар менән ничек бармактарда асырга, нинди көйгә ничегрәк асырга безгә һәргә өйрәтербез. Әле беренче дәрестә һәзгырудан башлайык. Ул да булһа менә безнең менә ике теш, менә иң зур ике тештең араһына шулай дип
Qorayda koyabız, ortaha menен koyabız. Hem de bılyaktan yababız. Bılyak әдіреккені асыларға дейшінде. Мына ошылай форматта, hem de indi, мына көзгі алдында үйренігіз. Мына ошылай болайынды. Мына былякта ябабыз, былyak әдірек асыр. Ошылай. Тілді қайдар қойырғайынды. Әлбетте тілді мына ошының qorayдың ситінеген ошо мүйішінеген қойабыз, hem de шул тілдің ортағынан хава өрәбіз. Мына іске тын алабыз да, hem de тілдің ортағынан ғына ісіне хава өрәбіз. Мына ошолай етіп өрі керек. Деп өрі керек енді. Әдәгін бірге ішлеп қарайық, qorayдың ортағына қоябыз. Hem de bılyakta yababız, isine örəbіз. Edek tağı bədəmlə teşkdə ortağa koyabız. Bılyak erin bilen yabıb, hem de bılyakta asıp, teldə uşunun osunağına koyup, uşulay aşağına koyabız. Yababız, buna bılyaktan qarağıb. Шым ғана етіп деген нық етіп те түгіл, иплеп кіне талғын ғана етіп ісіне өрәбіз. Тағы бірді ұшының ортағына қоябыз. Мына тілді бұның ұсына. Бәләқ мұнан ябып. Talgın gına etip iplep gına örəbіз. Köydügü aldığında örüge tırışıqıb. Mana kimlerдің indi şul hangırı mana kilip sığa, elbette bizge yazırız. Biz mana adlahına bir tapqır ders ütkeribiz indi. Mana qoraylardan mana türlüleri bula. Mana belekeyrekleri, uzunrakları hem de indi unan da uzunrakları onlardan bu tavuştun mana üskü tavuşlar. Eğer de qoray belekeyerek bolsa üskü tavuşları uniyehebet üneyinde. Mana uzunrak qoraylar, onlar mana asqı tüptəgi tavuşlarda uniyelerinde. Bizim qoray turanda bütün bizim mana Başqorsan xalq şagirdarlar, burunqu bizim yazıçılarda, bizim şəxslərdə bik köp yazğan mana Şeyx Sədə Babişlər bik köp mana bizim qoray turanda maqtavlı sihri mağlup şiir yazıp kaldırğanda. Şuna bizim miras, bizim amanat, bizim ata babalarımızın mağın zarların, haqışların, kovanısların, oşu qoray aşa mına niseme bağın ol bizge kilip etken. Ana şul bizge kilip etken, oşu qoraydı biz bizden honda mana kilesek bağınga kaldırğa değişbid. Nisik bar şulay oynap, şulay mına her bir köydün ismi var, her bir köydün ismine tarihi var. Başqort xalq yerleri bik köpünde. Mingden aşağı. Her birinin özünselikli ismine tarihi var. Onlar özünün haqışların, özünün ya bulma birey henin batırsılığın körüp onlarga maqtab dan yerlağanlar oşu bizim qoray aşa. O qoray bizim tarih. Mana şulardan arasından en burungu mana köylerden biri Sangaraw Turnanı bugünkü derske hizge unar işittirmen. İkinci derste Allah verha hep öğrenhagid adnahana bir tapqır bula barmaqtарын sep qoyra öğrenirbiz. Hedin ihtibarıga Sangaraw Turnan.
Корайда халык кына көйләре түгел, башка мына үзебезнең бию көйләрендә уйнап була. Мына Корайда уйнап була булай өрүп кенә, һәм дә күкрәк менән дә уйнарга була. Аны мына икесен аңлатырмын. Мына бию көйләренә килгәндә, мына үзебезнең мына кыланыстарда, байрамдарда элек башкортлар әлбәттә үзебезнең Корайга бию булгандар. Бер байрамда үзебезнең Корайга үтмәгән. Бүгінгі дәріс шуның менән бетте, тамамланды. Рәхмәт һеҙгә тыңлағанығыҙ өсөн. Киләһе дәрескә һәттем. Балалар һау булығыҙ. Әлеге мәлдә бына бүген һәҙғырға өйрәндек. Һәҙғырып өйрәнегеҙ, өйрәнһәгеҙ, яҙығыҙ. Рәхмәт. Һау булығыҙ.